Қазан асқан біреу, қошық тұтқан жидеу дейді атар халық мақале. Достар, қазанында асырбыз, қошығы да болыр. ТМТV телеканалында тәмлі күреш тапшыруы, һәм ұзаққа созмыша бүгінгі қонағыбызны да шақырайық әлі. Үзе биюші, үзе жыршы, үзе музыкант, бик талантлы жігіт ол. Қазіргі уақытта ТМТV телеканалының режиссері Артур Хайруллин. Бізде қонақта Артур, рахмет еді. Құлларыңны артқа қойып, сәлем деп ерар ерар. Құлың бош түгіл. Бош түгіл, міне ойлап тауып әлі нәрсе екен менің құлларым. Тәмінушке. Ниндейі. Нинди бұлай, татарда тәмінушке. Шек, бауырсақ, талқыш қалауы, бұлды. Әміне шет елде тұрып қайтқан татарларда ниндейрек. Шулық татарларда мен білем, аларда шулық шек, аларда бауырсақ, аларда шулық талқыш қалауы, аларда бітінсе шулық. Дұрыс түгіл. Салқын мы, жылы мы, іссі мі? Әйді, жоқ салқын, әйді мен сеңа екі... Сен әйт меңа, илен әйт, мен сеңа шындық әйтем. Илен әйтем. Біріншісі болыр Франция. Франция болса круассан сразу. Дұрыс. Францияда шуға әйді мені. Екі круассан. Рахмет. Икеу. Икеу қатта. Рахмет. Бізге. Әйе, так. Икеншісі. Икенші ел Қытай. Не, дары. Дарыны секен білесің ма? Жоқ. Порық. Ол бетінде ашитырған әйді түгі? Ашитырған әйді түгі. Қытайлардан алайса ашитырған суалшан. Жоқ енді, міне... Тарақан. Жоқ енді, міне әйбәт кәне ойлап қара. Круасан білән сыйланыр үшін нәрсе керек Қытайдан? Шәй керек. Дүп-дұрыс, тәмлі тұрып шәй шырға керек. Қытай шәй. Рахмет. Насыл ошы бекарген, сен бұл иллерде өзің болғаның бар мәлі? Нәқ шолай. Шоңа алып келдің енді. Сен бекарген жігіт. Сәлем Артур. Қайсын нәрсе бола ма? Әйе бола. Сәлем. Демек, ұштен әштерің үшін рахмет. Бұл иллер турында біз біраз ғана сымырақ әлі сейлершіміз тапшыру барышында. Мен сеңа тапшыруның шартын аңлатам. Әр қалда сеңа аңлатыра керек болмаса, сен бетінде баш режиссер, сен бет нәрсені білдірге еш мұнда білесің. Шулай да біздің қой бір тамашашылар үшін қабатлап өтсек бола. Қазір мен сеңа бір рецепт тәқдім етешекпін. Анызақ қасым мен сеңа көрсете алам. Әгер де тапшыру ақырында сен пішірген ясаған ризық нәқ мұна фотода кебе келіп шықса, сеңа біздің тапшырубызның генераль спонсорлыған Көкмара металл заводы заводынан әлігі мына қара алтын таба. Қара көресің, ол алтын шынап тана. Алтын сенің үшін деп, мына сенің алтын башыңа алтын нәрсін деп таба әзірледік болды. Әлекмәсін. Сеңа бөлекке болашақ. Әгер де жоқ екен, бұл таба мен қала. Бізде қалашақ. Так, что деп етті бір татар жігіті? Тұрышыға керек болашақ. Әдем, сен көрсетем? Тұрышыға әзір, әйді кеттік. Көрсетем, нәрсе әзірлесің болған сен. Нәрсе әзірлесің, нәрсе пішіресің. Мәне шындай нәсті. Шындай қызықлы нәсті. Мұны ғадеттен себедер тост типінде. Не тост болсын дейді? Қыста бейіні шақмақ ясағандар да шул. Йо, мұның үшін әбетім біле. Директі шетелді мұндай бірлерін яратуға. Бізге де кірдейін, сыйыр бар көресің? Сыйыр құшқандар. Қамыр, бұл түгені. Ненде қамыр әлі бұл? Бұл лаваштыр дейді ойлаймын. Сен ойлайсың, мен мұны көңілім сезе, бұл қатлы қамыр кебек. Бұны сен өзің Жоқ. Ясарға керек болмайша, ол әзір бар. Қадірлі тамашашылар, тоба бүгін мені күтіп жүрсіз. Болды. Собыл, ярайды, собыл. Тапшыру тәмам. Мә, круассаны шейлерін. Кеттік, Аллаға тапшырдық, тапшырдығызына бақылайбыз. Я, Артур, бүгінгі іш сеңа бик жеңіл болашақ екен. Не үшін дегенде, меңа әлігіне мұнда наушникке айттылар. Қамыр түгіл екен бейт біздің. Қамыр біті не болмай екен, қамыр ясысы жоқ. Қамыр ясысы жоқ, ол көкейт әбәсі екен. Мен әйттім де сеңа сәріне шештім. Шоңа көре бик көп емырқалар, мұнда қойдылар тізбеме. Ветчина, халал, сыр, яшіл өлен, һәм емырқа. Бітті, май. Һәм әлбәтте енді Көкмара табасы. Артур, мұнда іш бітінне дерлік жоқ. Гіл жеңіл, бір нәрсе жесе жоқ. Әйде бұл ешіміз, башта еме ішлігін салдарға керек. Ішлік мен мұнда бұлашақ. Бұлардың ikisін, мен саған біраз мұна ярдам етем. Айдалы, ярдам етем. Баласы мұна бұл уғышны. Уғыш, оша үткерәбіз. Әрі уғыш арқылы уарға керек. Бик өткен. Бармақларыңыз сақпасын қаршы. Сен бұл үшін кері тұтырып қоясың мұнда. Мен аннан соңылатырын әсірші керек. Мен бұл уақытта біздің тапшырыбызның генераль спонсоры Көкмара металл заводы акционерлік жәмғияты. Көкмара сәуде маркасы достар, ол уақыт білән сыналған завод. Хамиде Германия технологиясы бойынша өзі бізде Ресейде жетіштірілі сделаны в России деген көресіңдер.
Уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт сабаны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез һәм әлбәттә үзләренең фирменный кибетләренә барып өегезгә тиеп алып кайта аласыз. Кирәк савыт сабаны. Әйтик, таба, кәштрүл, казан, анда актив ял өчен анда мангаллар, бөтен нәрсә бар анда җәмәгать. Кибетләре фирменный Кукмара бар. Кукмарада әлбәттә аңлашыла инде. Һәм Казанда инде 4 кибетләре бар. Аларның адреслары Павлюхина урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең 1-нче катында, Мухин урамы 23Б һәм 4-нче кибетләре ачылды Ленинградский урамы 27 йорт адресы буенча. Бәхетле сәүдә үзәгенә керәсез дә менә шунда уң якка кергәч шул кибет спонсорларга рәхмәт. Һәм әлбәттә әйтергә кирәк, менә безгә менә бу Кукмара табасын кыздырырга ярдәм итәчәк тапшырыбызның партнеры Миле компаниясе. Менә күрәсез, менә бу индукцион плита. Бик тиз кыза табасы. Һәм бик яхшы, бик шәп итеп һәм тәмле итеп пешерә ризыкларны. Пешерергә дөресрәге ярдәм итә. Моның әле специалисты киләчәк, Миле компаниясының ул барысын да аңлатыр. Артур аңлашылдымы сиңа? Мин әйткән нәрсә аңлашылмады. Кай җирем кабатлыйм? Кай җирем кабатлыйм? Синдә иңдә Кукмара табасы бармы? Сырыйсым килә иң беренче. Тукта, бу сүзеңне белән, бу угыч бик үткен дигәч, мин сине дә тыңларга тырыштым. Һәм шул вакытта бармакларымны кисеп, менә монда бик матур иттереп, Син бик күп тора. Коннар сиптермәкче дип. Кан белән булдымы бу? Юк, ансына эләкмәде. Юк, моны. Монда килгән. Моны. Анасы йомырка гына өчен. Артур, син нинди кулинар гомумән? Мин гомумән кулинар түгел. Шундан башлыйк сүзне. Ярар, гомумән син кайда ашыйсың алайса? Син бер үзең яшисеңме? Әти, әни, туганнар, абый, апа, сеңел, зур гаилә. Анда белмәм, дуслар, кызлар. Без 30 кеше яшибез. Мин таҗиклар гаиләсендә туып үстем. Тез, мин Кытайлар гаиләсендә туып үстем. Кытайлар гаиләсендә туып үскән, шуңа күрә мин альбинос, астагфирулла. Ярар, аңлашылды. Без аңладык. Кара, ярар. Сулый. Син кем белән яшисең? Кем белән яшисең? Менә алсын әйтмим әле, менә кем белән яшисең? Белмичә генә торсыннар. Тапшыру дуслар, тәмле көрәш тапшыруы, шундук сер булып калсын тапшыруына әверелде. Сер булып калсын. Әверелмичә генә торсын әле дик, менә шуңа күрә. Әйтмәдең инде. Мин беләм, син өйләнмәгән. Біліп тұр. Фатирың бармы өзіңдікі? Фатирым бар өзімдікі. Все считай, уже үйләндің. Менә бу сүзләрдән соң. Бу сүзләрдән соң үйләндем. Казандамы ул фатир? Ханты-Мансийскидамы? Юк. Казанда. Үзәктә? Нәкъ менә үзәгендә түгел. Лайыш үзәк буламы? Юк, лайыш үзәк буламы? Лайыш түгел инде. Юк, үзәктә. Үзәктә. Эш бүлмәлеме, Артур? Бик яхшы урында. Юк, бер бүлмәле генә. Мин синең өчен бит тырышам инде монда хәзер. Истим сиңа кәләшләр. Мин бит хәзер вакытлыча гына Роза Сабитова булам. Сабитова, ярар. Сабитова менә? Булмаган. Ярама. Сабитова. Киңәшева. Я бик күңелле җегет икәнен аңладык дуслар, шуңа күрә тапшырыбыз да бик күңелле булачак. Ярар, өйләнмәгән, фатиры бар, машинасы бар, эше бар, зарплаты яхшы. Ашарга ярата, пешерергә яратмый. Шуңа күрә менә бүген тапшыруга килергә булды. Шуңа күрә бик җайлы рецепт булды да инде сиңа эләкте менә. Өлешеңә көмешең. Тигән көмешем. Ярар, Артур. Әйе. Башлыйк башыңнан. Мин һаман да куркам бармакларымны кисергә. Башыңнан башлыйк әле, башыңнан. Баштан башларга кирәк. Баштан башларга кирәк. Нәрсә бу? Нигә бу шулай? Синең бит чәчең кара иде. Әйе. Менә син Кирпекләрең нигә кара, күзләреңдә кара булмагач. Җыры белән Артур Хайрун бүген булмыйча. Син күзең кара булмаганга, син күзең зәңгәр. Күзем зәңгәр булганга күрә башым ак булды менә. Шулай дип уйладык та. Бу иртән яндың шулай бер төндә инде куркыныч кына карадың. Әйе, юк менә куркыныч. Нинди хәбәр ишеткәннән соң чәчләрең агарды син шулай. Менә юк, төнлә түгел, иртә белән менә бүген тапшыруга барып син төшәсең дигәч, шундук агарып чыкты. Аның сыры бик гади, мин бит пешерергә яратмыйм. Хәт менә 2 тапкыр чит илдә яшәсәм дә, анда туры киләдер мин ашарга пешерергә. Әмма дә ләкин кайткач менә мин ялкауланып беттем. Ата ялкау инде хәзер. Әйе, теге яшь параткин теге. Ата ялкау, яра. Әйе, шуңа күрә менә теге. Булгандыр ул. Агары да чыкты. Сире азарак чыкты. Кинәт кенә көтмәгәндә. Сире күбрәк калган. Яра. Бетте сиребез юк бит. Булды җиткән. Бу сирең белән килергә. Җитәр. Аның каравы, менә бу колбасасы күп булды. Әйе. Ярар. Ите күбрәк булган. Әйтмәдең инде ни өчен ялганын, яршы. Имидж салыштырга булдың. Клипта син бит кара, син топ клип тапшыруында синең клибың бара. Әйе. Син анда кара чәчле. Анда мин гомумән башка образда дип әйтгәндә. Биюче.
Анда әйе. Сен үзеңнең амплуаңда биюче. Менә әйе шул амплуадан китер өчен ул бит инде гел һаманда бер үк образда гына булып тору тамашачыларга кызык түгел. Һаманда шулу, һаманда бер үк җырлар дип әйтәләр менә. Уйладым да, мен әйтәм, эшкәре хип-хопка китим микән әллә дип уйладым да. Бәлки менә яңа Бәлки бу үзгәреш сине хип-хопка китерер. Бәлки шулай булыр ул. Ансын инде белербез. Татар эстрадасы оташак кына дип уйлыйм. Чөнки төрлелек булачак. Бәлки шулай булыр. Ансын инде вакыт күрсәтер так монда. Юк, ансы алай түгел, ансы сырлай. Әйберләр Юк, бу беләсеңме, менә басыра бик кирәк түгел. Басырга кирәк түгел. Терелмәскә кирәк, менә шулай. Автоматик аша торган нәрсә. Эшлеген турадык хәзер. Хәзер бишлеген торырга кирәк. Аның өчен ни эшлибез? О, син җиргә чәчкәнсең, кыйгансың. Яра. Анасын ахырдан җыештырасың, шул гына монда. Әллә нәрсә юк. Җиңелсәң, так, сиңа пычак кирәкме? Әлегә пычак кирәк түгелдер дип уйлыйм мин. Синең йомырканы чик. Пинг, ай түгелме? Бик оста җигит икәнсең. Пычак алып куйм әле, на всякий случай. Артур, Безгә син TMTV, әйдә, күп кирәк, күп. Барысы да кирәкме? Барысы да кирәк. Барысында булгатсам, аннары Әйдә, әйбәт була, карарбыз. бик күп тәрбияләр. Безнең Монда бит карар, тута. Монда бит хәйләкәр генә елмаеп Монда утыра. бит- Әйдәгез буялып эшләгез әле бүген дип ни күптән син көткән инде. катнашучы, монда без сиңа бөтенләй ярдәм итәргә тиеш түгел. Шулай шул беләм мин. Әйе, чөнки таба өчен син көрәшәсең бит түгел. Көрәшәм шул. Артур, син TMTV телеканалының режиссеры, телеканалының режиссеры. Нәкъ шулай. Нинди эшләр син башкарасың телеканалда? Нинди вазифа синдә йөкләнгән? Нәрсә өчен җавап бирәсең, нәрсә өчен җавап бирмисең син? Әйдә, син без бит TMTV телеканалда менә хәзер таныш булабыз. Баш режиссер, күмән режиссер, анда башы кешесе юк. Бердән-бер. Бердән-бер Эшле. сөйлим. Минем вазифаларда иң беренчесе инде ул визуаль яктан менә тамашачылар өчен матур сүрәт ясап, кызыклы тапшырулар уйлап табырга дигән менә шундый планнар дип әйтсәк дөрес була. Мине тапшыруга кизәнмисеңдер бит, кинәнмисеңдер. Теге орынмисыңдыр. Урынган булсам мин сиңа кунакка килгән булыр идем, менә ничә вагысың бу? Рәхмәт Артур, рәхмәт. Дөрес җавап бирде. Әйе, бу дөрес җавап, чөнки бүген бу тапшыруның соңгы тапшырулары башлана. Юк, әлбәттә юк. Шаярабыз гына. Стараферлар диген. Дәвам итәбез. Инде моны әйбәтләп булгатты булыр икән. А. Biz аны перфоратор белән булгатабыз. Әйдә. Менә шундый нык. Ипләп, яме, син бу эшне эшләгәне бар, мин башта китеп торыйм әле бер 2 Син метр. китеп тор әле, мин үзем дә менә булай торып китсәм яхшы була. Мин әкрен генә аны эшкә батырып. Коркма. Әйе. Кызык һәм. Була. Монда булгач була инде. Менә шулай җәмәгать, техника заманасы җитте, электрик тәнишкеләр белән булгатадыр, аннан соң мәсәлән бу винчиклар буладыр, кулдан. Хәзер ана. Пиу. Кетте 5 минутта түгел. Туза, әйдә туза сал әле, туза. Әйдә, сал. S дигәне сил. Шулайдыр. Сил инглизчә. Син Seal. телдә торып кайткан кеше, син ни телдә яхшы сөйләшәсең? Инглиз, француз. Мин иң мөһиме татар телендә яхшы. Ярар, чит телдә татар телендә сөйләшмәдем бит инде. Берсе салсыңмы син, сал. Ачуымны чыгарганда сөйләшәдер инде. Французча. Юк, татарча сөйләшәм. Әйе. Әйдә, тагын бераз булгатып алыр. Франциядә. Рәхмәт. Рәхмәт. Бурычлар салгач, ул нәрсә була. Юк, мин әйтмәдем. Булды. Мен уйламыйча булгандыр бу. Бик яхшы булгандыр бу. Яхшы булгандыр. Әйе. Шулай дип ишанам. Кырыгымны шу алып кой, намның өстенә. Булган. Мисал, булар кирәк түгел. Һәр табаны җылтырга. Әйе, табат җылытканчы сөйләп бетер инде син. Нинди вазифа син, әйе. Тукта, вазифадан күчтек бит инде без телләргә. Тукта, син башында хатırla. Юк, баш режиссер. Әйдә. Әйе, концертлар өчен син җавап бирәсеңме? Кай вакытта, әйе, гомумән телевидение эшләре белән генә мәшгуль инде шул менән. Тапшыруның бизәлеше дип әйтик. Нинди үзгәрешләр булачак алайса, әйтә аласыңмы? Ансын яңа сезонга дип әзерлибез. Яңа сезон башлана. Сентябрьдән. Әйе, шулай дип өметләнәбез. Әлегә булган тапшыруларны карап, анализ ясап, әйе, бектеге андый үзгәртүләр дип инде Глобаль. Кинәт кенә әйе революция ясарга җыенмыйбыз, әмма дә ләкин ниндидер менә уй фикерләребез бар, кайсы якка, ничек юнәлергә, менә шундыйрак. Ансын сез күрерсез әлбәттә дуслар, TMTV телеканалына. Артур, безнең бу тәбәне шәрер вакыт бик җаваплы момент җитте. Әйе.
Bu big arhi katlaulu iş. Şuna göre biz bu işini başkarır için Mili kompaniyasının zor bilgisini çakırabız. Anın ismi Женя, Евгения. Евгения, мы вас ждем. Рахимитесь. Тапшырубыз девам етем. Артур таныш был Евгений, Евгения Артур. Это наш гость сегодняшний, да. А вы хозяйка как бы почти, да? Да, почти. Почти хозяйка. Мы у вас тут. Задача такая, Жень. Нам надо сделать блины из яиц. Необычно. Необычно Очень очень. необычно. Потому что у нас будет такой тост. Поняли, внутри будет вот это ветчина и сыр, да, начинка. По-татарски начинка. Начинка. Начинка, вот хорошо, Хорошо, получается. я это. запомнила. Начинка. Поэтому надо сначала блинчики, потом туда и вот так вот сделать, и так, все, меня поняли? Готово. Всё поняла. Да, и готов. Да, давайте. Я рада приветствовать вас у нас на кухне. И для того, чтобы приготовить хорошие блины, сковорода должна быть хорошо разогретая. Вот именно шулай. Для этого нам нужно ее включить, нашу варочную поверхность. Она индукционная, и у варочной поверхности компании Мили есть очень удобная функция. Во-первых, мы можем, так как у нас сковорода большая, объединить зоны. Две комфорки. Да, две комфорки в одну. И так нагревать большую сковороду. А еще мы можем включить функцию бустер. Данная функция усиливает нагрев, и меньше чем за минуту может вскипятить литр воды. Ну или очень быстро нагреться наша сковорода. Остается только добавить масло и с радостью жарить. И так как варочная поверхность индукционная, нагревается только посуда, даже если у нас вдохновение такое будет активное, будут какие-то разбрызгивания, почистить ее будет очень легко со специальным средством, тряпочкой. Поэтому в уходе она очень простая и удобная. Мы демонстрируем всю нашу технику в прямых эфирах в Инстаграм. Каждый четверг Да. мы проводим тест-драйв техники, готовим. И нашим будущим клиентам даем попробовать результаты приготовления и чем это отличается от традиционного, привычного нам приготовления. Сковорода уже разогрелась, можно маслом. Похожим на бальзам. Да. Побрызгай. А, у тебя хорошо получается. Человек не женатый еще вообще, ну как бы на кухне Можно очень. уже, Да. смотрите, уже даже дымочек пошел, как уже быстро можно убавить. разогрелась. Да. Да. Убавляем легко. Видишь, автоматически. Автоматически включилась вытяжка, да, если у вас не Ничего посажена на себе. одну сеть. Это очень удобно. Все продумано, потому что компания Мили семейная, ей уже более 120 лет. Приглашаем всех к нам на тест-драйвы и также продолжаем нашу акцию. Всем покупателям, которые произнесут фразу «Тамлет Кэрэш», будет при покупке подарок. Поэтому приходите, следите за нашими эфирами в Инстаграм и готовьте вместе с Мили. Я думаю, что можно наливать. Да. Я вам доверяю. Евгений, огромное спасибо вам. Мы с вами тогда Спасибо вам. прощаемся, Да. потому что оставляем это все сейчас Артуру, чтобы он все сделал. Без вашей Да. помощи, потому что крэш должен быть честный. Чистный крэш. Я Честный. согласна. Я за Да, честность. да. Вам удачи. Вот держать Спасибо. за вас кулачки. Компания Мили вам в этом поможет. Ну а вы, как всегда, Спасибо. приходите на дегустацию, мы С вас ждем. удовольствием. Все, сау болыңыз. До свидания. Да, и до свидания. Артур, әйдә. Таба қызы тағын қыза башлады бойда. Ниһаят. Майлары ана күрәсің, яна башлады. Әйдә. Әйдә. Түгел бераз гына май. Yok, керек түгелдер деп ойлаймын. Ул майланган. Яра, беренчесе теге Тиерле булса да. тиерле булса да, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип дәваны йөрәтте шулай Мен сен мына аудармыйсың былай дер. Мен сен урына аударырым шулай гына. Тагын сиңа чәчрәшә бит. Шешереме? Yok. Сен кыймагың бик бәләкәй булачак. Ярар, әйдә. Үзең эшлән чигешсең килә. Артур. Ярар, килеш масасың инде. Яна бит, яна. Монда бит әле җитәрлек. Әйдә. Да. Нәрсә гына агыз мисылсың дим, әйе. Ягыз карыйды. Табабыз без йомырка. Качама син. Күрдеңме? Менә. Ютубта хәзер әзрәк Ага. көя төшсен дә. Токтале. Тиерле булдым әллә? Булмады әле. Ха, карыйбыз. Күбрәк кирәк булды микән, азрак кирәк булды микән моны? Юк, күбрәк кирәк түгел, бәлки әзрәк кирәк булгандыр. Моны хәзер кире якка борсам, аның түгеләчәк. Өстен капласак? Өстен капласак белмим бит. Юк, әзрәк саласы кирәк. Булган дип өметләнәбез. Юк, азрак бик ярамыйдыр. Нишкә генә була иде, камырсыман. Ха, уртасы пешмәячәк. Шәшә, бер шума дустым. Хәзер генә байшыбыз аны. Алай булыр. Мондый белемне мин дә пешергәнем юк, дуслар. Мин сиңа бик ярдәм итәрем, беләсеңме? Син шундый яхшы җегеткә охшап Ярдәм торасың. итер идем дә, әмма итмим дидең дә.
Yok, Bular bit, bular. Yok, ha, ayı. Birer ayı. Akırın etkene. Bölümlü. Ta? Hadi akırınlakin. Tüyürlü bulsan da kızık bit. Yo, ana bitin normal bitin. Yok, hazır mana bir ganda. Vallahi. Mana bir Nine kerek aşağı bir iplep kene. Yok, anın. Yok, artık buldu bu. Ezrek salırga gerek. Yo, ne kıstır, ne to'xtam, ne kıstır dedim sen aytam. Anladın mı? Anlaşıldı. Yok. Yok, işlep parırga bula. Jırtasın. Jırtın bey. Oldu indi yara. Apayım. Şoğa yuqa bulsa. Şaltır deb yam tezgina o'zing. Yok, şatırgın aytib bulmaz bunda. Bunsa yara birinchisi. Ayda. Buldu bey. Normalmi bitingde? Teshiginde qoplaymiz da. Bo'ldi. Münir yegan bo'lash. Eng muhimi natija. Bunda bitnisi ko'rib anglashilib turadi. Hamdaki sabırlık. Sen sabır kishimi? Ayy, Ha? men bek sabır. Sen shunday kerak endi u. Psixlanmasdan asha, nima? Chunki men psixlansam, Ayy, psixlansang narsa bo'la? Siylab bitir. natijasi Yaxshi. yaxshi bo'ladi. Bulding hali? Bo'lgandir. Ayda, menda bo'lgandir. Menimcha bo'lgandir. Olib sal. Biz bitali uni yangadan Bizdan turibmiz hali hozir. turib biz yema turib. Mana sen yo'q qabul etsin. Bundan da yuqaraq bo'lgan bo'lsa, bilasizmi, ul Ayy. butunlay tishkalarni bitirar yandan so'ng. Shulay deb umidlanib biz. Hozirroq. Ayda, ikkigagina tugisini da salmasini da sal, yema? Sinda salam to'qani vitali motor turiga kerak. Isga tushirib. Adak, biz buni olib turamiz. Men erdalarim bilay ayttirib osharga pishira qolsam, meni mug'ayin ishda Bek uzoq ko'rmayashaklar. Ayy. Yo'q, bir yoqdan. Bir yoqdan yo'q. Chunki men uni shunday sabirgina ayttirib Nega? turib. Ko'rasan buni? Qanday Men ko'proq solgan bo'lar edim sen o'rinda. Yo'q, ko'proq Kerakmi? solgan bo'lsam bitirilmayashak, uni vitali toralib tushmasga tegish. Erga tiyish. Men rasmini ko'rsatsam, men uni xotirlayman butundan ishi. Yo'q, unda rasmini chekdi, Artur, sen boshilma, uning rasmi. Ular shoqmoq turganlar. Bizning uni xatli uzr tugul. No, bunda pishmoqlabdi, shoqmoqni ikkiga bo'lganlar menda. Shunga ko'ra biz o'zbekcha yozar bizni. Ayy. Totarsha. Sen qo'ya turdim. Men Olabug'ada turdim. Tug'ib o'sdim. Shunda. Shunda Nega unda uchilishda ona qilmading? Siz bortimiz institut hattoki. men Sizlar qolmadim. bir ishlarni nazariylar bitanda. Ayy, men ne uchun qolmadim? Men maktabni bitirgan vaqtda o'ylagan edim. Narsaga menga kerak 4 yil boshda onda aram etib, ondan so'ng 5 yil institutda o'qib, 9 yilni o'qirga Didimda. ayy, shulay ayttirib, men u vaqtda sabr tugul edim. Ham ketdim men to'g'ri u vaqtda universitet edi, madaniyat ham san'at universitetida ketdim. Men xoreograf bo'larga. U vaqtda men büyüşüge baram deb o'ylaydirim, ammo lekin men xoreograf bo'lib chiqdim. Ana men 4-kursga yetkazgina tushundim. Sen keldingda, qayerda büyüşe, bizning büyüşe olmaydi. Uning uchun netigani. Yolg'iz men bet keldim deb aytgan. Xoreograf deb Shulay atagan. ayttirib, Nega himmen büyüşe bo'larga? Sening yosh chaqdan qadar, bola chaqdan shunday tilak bo'ldimi? bola Sen chaqdan- ko'rib o'sdingmi sen? Aytganilaring потомственный büyüşelarmi? Yo'q, menim Bobay, bendiriya. Yo'q, menim umuman oilada tigi ijod kishilari tugul. No, ani atini biyitadiri. Har bir normal. Ayda boshqa mayda bo'lamiz, ayda. Yo'q, kichkina shaqdan men Tamam, qolmasin yani. kuymasin mana, yanmasin. Endi Tak. biroz Ezgina tag'in, ezgina bo'ldi. Yarar bunda. Bunda sen aytdi bit, qirg'a sip desada jaray. Jo'rg'a joyli bu islakni deb. joylar xatlam Jimirmagina, yemi? Jimirmagina. Men jimirga yaratam. Ayda men ishlagan shu vaqtda men ders aytdim endi. Azrak solarga kerak. Yo'q, men uni azrak bulg'atam, chunki damda ko'piklari ustga ko'tarilgan. Nishik tilising ixtiyoringda Artur ayda. Mening ishim senga biroz yordam etugina. Aydala. Voy deb umidlanib qoldik. Aydala uskanim. Ham bu yo'li azrak solarga deb o'ylayman. Men nishim? Bilmayman, sen tegi yo'lda aytirib. Tutib turganim, men tutib turib ishlaysan. Ayday. Bo'lishchi. Aha. Menga qolsa jetgan. Ana bit ko'rasizmi? Yo'q, sen kiri qo'yingda ana. Qo'yam, sen birshilma, mana boshda bitim. Men tegi tegizladim. Butun isligini tegizladim. Tak. Ungan kishilarning yordam etib turganda shunday rohatni. Bilmayman, bilasizmi, yordam etib turish uchun
Yanında kişi bulsun için ilenirge kerek artık. Şulaysың. Sana bir kişi berdi тұрған сұрап отыр енді bu? Yok. Yok mu? Хат ойдылар mı енді беріп? Aradılar mı? Yok. Elekte işi bilmirler. Нишлеп? Sen işke bilemezsen şunda Өзіңе ярдәм итеп җибәр. Aha. Менә монысы һәр юқарак булды. Менә монда Мине тыңларга кирәк иде шул Өйләнгән апайым. кешене тыңларга кирәк. Әйе, хәзер җыртылып бетте. Әйе. Ул бит инде тәҗрибәле була шулай Юк, монсында хәзер әзрәк булды әйпне. Имиркасы бу таралды. Әзрәк кенә. Каралмады, biz аны барыбер тиреп куябыз. Монсы эксклюзив. Biz аны нормальный тиреп куябыз. Матур итеп. Ярар, üçüncüsü әйбәт булыр алайса. Син бит биюче әйтә, җырчы да. Кайсы күңелеңә якынрак хәзер, биючеме, җырчымы? Җырчы Артур якынрак күңелеңә? Күңелеңә биюче. Режиссер Артур якынрак күңелемә. А режиссерлыкка син укып кайттыңмы? Юк. Юк, син Франциядә яшәдеңме? Әйдә, без инде Франциягә да килештек. Әйе, мин укырга киткән идем. Нәрсә, кемгә? Менә сөйләй башладым бит, Алабугада 4 елымны әрәм итәсем килми дип институтка укырга кирдем, университетка. Әмма дә ләкин укып бетергәч, миңа тәҗрибә җитмәгәнлеген аңлап үземә, эшли башлагач инде, мин ничектер менә шулай теге тагын бер ел укыр идем әле мин дип, ниндидер менә шундый Юнәлештә. Өмет җибәрдем дә Худайның амин дигән вакытына туры килгәндер дә инде бу, һәм миңа килде шундай Случайно гына. Бәлки случайно булгандыр инде ул теге әйтә алмыйм. Миңа тәкъдим килде. Менә укырга була Франциядә менә шундый мәктәптә дип. Бу бит менә минем Син аны ясамыйсың бит ни? нәрсән? Моны, бутерброд мусыннан. Юк, тукта башта бит әле бутерброд ясар өчен аны бит монда бушатырга кирәк башта алсана. Мин уйлаганым син аны Шунда бушатырда гына. Юк инде, матурлап тормыйбыз инде. Монда матурлатабыз без аны, бизибез. Шулай иттереп, монысы бик матур чыкмады. Бик җиңел булмады әле бу. Бик җиңел булмады әле. Рәсемдә карап торырга гына җиңел. Әйе. Шулай иттереп, мин киттем анда укырга, нәкъ менә биючелеккә. Мин монда хореограф булып укуымны тәмамлаган булсам, анда инде мин киттем нәкъ юк, моның иштәге әйберен булай күп саласы түгел. Чөнки безнең бу Чөнки синең кыймагы кечкенә юка булса үзе тарала, юка булмаса моны аңламыйм мин ничек эшләргә. Менә юка түгел икән, сәйбәт иде бит. Син шушы кирәк иде. Әйдә. Төрелде. Бик матур булмаса да, әмма Син истинә басып әйтер тегеләр. Басабыз. Әйе, биючелеккә укырга киттем. Әйе, биючелеккә укырга киттем мин. Анда Синең дәресләрең ничәрәк узадыр анда? Яхшы. Шунысы кызыгы, чит илдә нинди система буенча белем бирәләр? Ничек анда син бер коллективта бидеңме? Юк, мин анда хореограф син анда көн сайын дәресләр булдымы? Однасына 5 көн укыдык без, әйе, дүшәмбедән алып җомгага хәтле, әйе. Һәр көнне безнең ким дигәндә 4 сәгать ярым дәресләребез була, төрле бию юнәлешләре буенча инде ул джаз, балет, заманча бию, contemporary дибез инде без аны, степ бар иде, ритм дәресе атнасында бер тапкыр керә, шундый кызыклы дәресләр дип әйтик инде. Һәм дә ки нәрсәсе белән аерыла андагы Пешереп бетерик без моны әзерләп бетерик. Пешереп бетерик, әйе. Менә Рәсәйдә. Казаннан Татарстан. Мин шуннан соң, беләсеңме, мин үземә урысча әйткәндә не зарекайся дигән бер мәкалә сүз бар, әйе. Менә шуңа инандым. Мин теге менә мәктәптән соң укыйсым килмәгән бит 4 ел. Әйе. Менә теге Ходай Тәгалә менә укыйсым килмәдем, бары укыйсың дигән кебек, менә шунда җибәрде дә. Нәрсә кирәк дип саныйм мин, яме? Минем белән бәхәсләшмә. Синең белән бәхәсләшмәм. Әй, бу ел сине тыңлыйм. Мин бит сабырлыкка өйрәнәм. Шо диде дә? Сүземне оныттым мин нәрсәгә. Әйе, не зарекайся булды. Бу турыда нәрсәгә? Укымам дип. Әйе, укымам дигәннән. Әйе, аның иң кызыгы әле университет чакта булды. Безнең бит инде чит тел буларак безгә француз телен өйрәттеләр. Мәктәптән соң бит инде инглиз телен әзме күпме белгән. Нәрсәмә кирәк миңа бу француз теле дип, мин безнең сукрана шәһәргә җирдең. Юк, миңа ошыйдыр ул. Merci beaucoup. Әмма дә ләкин әйтәм, бу бит инде миңа тормышта менә француз теле ни пешагыма кирәк булмаячак ул диеп әйткән бердән-бер кеше булдың син. Институт, университетны бетергәч, 1 елдан соң мине Ходай Тәгалә җибәрә Франциягә укырга. Мин шунда әйтәм,
Менә шулай икән ул. Шуның өчен кирәк булган мені инде ул. Шуның өчен кирәк булган мені ул дип, әйе киттем укырга. Беренче теге мәлдә бит инде ул син гомумән башка мөхиткә эләккәч, анда башка тел, кешеләрнең теге Башка төрле менталитет. әйе менталитет. Кайтыгыз. Мен гаепле түгел. Үзе шулай булды нигәдер. Юк, ярый, яхшы әзрәк бәлки торырга кирәктер аңа бераз гына. Яхшы торды булган инде анда. Борык бис. Ана кие башлады кирәк. Борык карый аласың. Я тотар. Мә үзең бер. Үзең ая тот үзең бер. Ая бисмилlah. Ая мен китеп торам ая. Хопа. Тайтмал. Менә бит. Менә монсы нормаль чыкты. Соңгысы. Өченче тапкырдан әйе соңгысы бик яхшы килеп чыкты. Бик авыр икән бу. Бүйтеп азапланмагыз яме. Шалт пул. Яисә кыймак әзер пешерик зәйнеме иң яхшы кыймак. Әйе, мин дә шулай дип уйлаган идем бит аны. Камырга гына төрелгәндер бу диеп. Я булмаса аны Ләкин ул тәмле булачак. Яра, син анда укып кайттың да, һәм монда ул белемнәрең син бик кирәк чыкты, шулай бит? Әлбәттә, әйе, әле бит аннан укып кайтканнан соң гына бит әле. Анда миңа кем әйткәндәй, бәлки монда гына сорарбыз, юк, монда гына термибез, әйе, шот чыкканымда. кайнар булыр дип. Булмый, нормально була. Пешермәс. Анамда куеп торабыз. Шанып карыйк та без ул сүздә. Сиганы 5 тапкыр тегендә монда йөртергә. Түрүгенә ничек булыр? Пешерсең. Долдырырсың. Пешерә бит кулны. Шулаймы? Шулай булмыйча кайнар табада гайбер бит пешерә. Пешерә бит инде ул кулны. Тегендә күчереп торыйк әле әзрәк. Гафу итегез. Инде сезне күчереп торып бераз гына. Аңладыңызмы син җиңелүеңне теләгәнне? Аңладым. Юк, мин бит аны син теләмәсәң дә мин аны җиңелергә риза идем. Ул бит бер дә авыр эш түгел җиңелергә. Кайчак тормышта җиңелә белергә дә кирәк. Илгел җиңеп торган. 3 адым алга ясар өчен кайбер чакта бер адым артка чигенергә кирәк. Биеклектә никадәр яхшы икәнен белер өчен бер ягылып карарга кирәк. Тормыш икән кешенең әйе. Булат халык мәкалләре. Булат халык мәкалләре. Рубрикасында бүген кунак. Без сиңа рубрика әзерләп куйдык, безнең монда эш бетте инде, дуслар. Бетте, әйе, шуның белән шул булыр, яме. Менә сине мин тыңладым, башында тыңлыйсы, хәзер менә бу төргәгем матур булмаячак. Абзарны кисеп куябыз карый. Яра булмаса булмас. Абу беләсезме, теге фотода кебек уртагыга менә кискәне булыр. Шулай итәрбез без аны. Әйе. Аннары монтажда. Әйләндерәсезме син аны? Аннары монтажда матур итеп кенә ясыйбыз да, аны бер кем дә белмәй. Әлбәттә, син бит телевизионда эшләгән кеше. Син беләсең бит инде. Мин белмичә кем белсен инде. Безнең беләсезме монда? Юк, монсы матур булды, монсыннан без эксклюзив ясыйбызга күреп торырсың. Беләсезме нәрсәсе генә? Әни күзендә. Колбасасы гына калды күп. Нык күп калды. Атын алып кайтып китәрсең. Күчтәнәш. Синнән безгә круассан, бездән сиңа колбаса. Туры килә бит. Круассан, бездән колбаса. Нормально булды бит. Матур булды. Нык матур булды. Искиткеч. Булды, дуслар. Шуның белән шул бу урында без инде тапшыруны төгәлләмибез. Бу моментны туктатып торабыз, чөнки безнең инде менә бу тостлар дип әйтик. Алар әзер. Хәзер без әзерләп куйдык Артурга рубрика. Яра, рубрикабызның исеме буларак атала. Җырлар җырладым бырмалап дип. Яхшы. Җырлар. Мин беләм син теге бераз гына теге шаярга яратасың, шулай дип. Теләсә кайсы җырны алып, бераз татарчалаштырып, җырлаштыргалаштырырга. Шулай бит, яратасың бит. Җырларга яратам әлбәттә. Мин сиңа хәзер бер эш җыр әйтәм. Теләгең булса син дүрт җыр җырлый аласың, ансы инде синең теләккә карап, син безгә аларны татарчалаштырып җырлап бир. Әйдә, булай дибез. Беренче җыры булачак Yesterday. Почти халык җыры. Инглиз телләрендә бит инде мин. Beatles төркеменеке ул. Yesterday. Әйдә. Күз алдына китер. Син татарлашкан Пол Маккартни. Yesterday. Татар халык җыры. Yesterday. Әйе. Yes. Озын көй. Озын көй. Yesterday. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, but I don't know. She wouldn't say.
Ay, nersedir Sen. anası. Mırlap biz ay set. In yesterday. Көңілі. Пол Маккартни құлша бар еді, мұнда қазір сен. Маладис апайым боларасың. Бәлки юқтырда. Айда, шолай бүтін дүниеда, бүтін жер шары қары ТМТВ телеканал, бигеректе тәмлі күрәш, чөнки рецепт пішіргенде мұнда тәржеме керек түгел, аңлайсың ма? Катюша. Рус халық жыры, диярлігінде. Халық жыры түгел ме? Бәлки келіп шықмасқа. Халықлашқан жыр. Кстати, тизден гимн айтмақшы болалар. Бәлки Олимпиадаларда, спорт ярышларында ярап кеттік еді. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ақырдан әйбет болды. Әйдет ағын бір жер, құлша бірған тымна. Бірер бағалар жері, мұна ең бағалар жері, мұнда мәселен, бітін кіші кузнечик мұнда бірәйін, бітін кіші, әдем сен сойлау мүмкінлік берем. Мәселен, кузнечик қам, в лесу родился елочка. Ейсі туған күн жері мүмкін тегет. Бәхетлі бұл қайғы көрмә. С днем рождения. Әдем, в лесу родился елочкада қалам. Айда. Қыш айларына мәтхия, яңа айларына мәтхия дәрісірәге киттік. В лесу родился елочка татарша. В лесу родилась елочка. Не, татар акцентлар шығабышына тұтма. Болсын, елочка болсын, елочка. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была, зимой и летом стройная, зеленая была. Рахмет. Біздің олда баяншы бар емі, ол нендегіне кей ойнаса да гіл әпипе келіп шығадыр. Нендегіне жырлар ойнабасын гіл әпипе бұладыр. Теге көңіліңде үйрек тегішің мұңлы болғаш. Yok, ерәбеген теге әпипе кейін әпипе. Шол ритмларда болғаш. Бас, Қызым, әпипе деп. Башқа шамы. Ерәр, яқшы болды, маладес. ТМТВ телеканалда міне бірі шынды рубрика шысам бұла. Жырладым бір малат деген. Жырладым. Режиссер оларақ өзінің миыңа болмаса көзілің әйесі бірінің ашырнап қой, керегі шығар. Артур, әде дегустацияға күшәбіз. Әйді. Неше көресің, сен жеңдің ме бүгін, yok ма? Сенға көкмара табасы берілік болды ма? Сен ме ол бүгін көкмара табасын көтеріп қайтушы, әйесі қалдырып қайтушы? Неше көресің? Сен ме ол түгі? Келді, көрді таба ұтты. Келді, көрді, табаны алып кетті. Төп геройы. Әйе. Қазір Ошарлық болсаң. Тышқы қияфәтім Әйді тышқы қияфәттен міне мотор сихірләдім. Дә міне шундай қияфәтке кетірдім. Артур, тышқы қияфәті білән бейленіп болмай. Менімше, міне бұл бігеректе үш пішмақлысы нәқшыда келіп шыққан. Мұнда әлі фотошоп жасағандар енді аңа. Біраз қызғанырақ кебіт мұнда. Мен алты қызғанны яратмайм. Әйде, дегустация жасап қой. Әйде ошап бара. Так. Бисмилlah айтып. Қара, бітмесе шыны рәсімді әкебет. Суыны біткен? Мұның әсесіне бейленесің енді. Біраз су ұңған. Ұңған ма? Ошарлық ма? Келен ұңған деп. Артур тапшырыбызның генерал спонсоры болған Көкмара металл заводынан әліге алтын таба сенеке болашақ. Деп айтам да мен сені құттым. Артур, бұл таба Trend Style линиясынан нәрсе деген аңлата. Мұның үстіліге бик нық қаты, һәм үстіліге шындай инновацион кесекшіклер білән егертілген, ішленілген, һәм ол білесің башқа табаларға қарағанда 4-5 мәртебе ұзағырақ қызмет ете. Мен аңлайым, мен білем, мен сезем, сен мұны қолданмай шақсың, өзің. Шуңа күрә, сен аны Жоқ, сен аны
Якын бер кадерле кешеңә бүләк ит. Яисә өйләнгән чикет, һәм инде өйләнгәч, хатыныңа сыраш бирәсең. Алтын бирәләр, мәхәр бирәләр, мәхәр бирәләр. Алтын таба бирәсең, яме? Менә. Вот, рәхәтләнеп, ул сиңа хезмәт итсен. Рәхмәт. Артур. Вот. Синеке. Алтын таба номинациясе җиңүчесе Артур Хәйруллин. Я, Артур. Теләкләрең булса, TMTV телеканалын караучыларга ирештирә аласың, әйтә аласың. Телевидение режиссеры буларак инде, әлбәттә. Мондый Артур Хәйруллин статусына режиссер Артур Хәйруллин буларак. Артур. TMTV каналын карарга онытмагыз һәм безнең белән яхшы кәефтә булыгыз. Менә, бу сүзләрең өчен мин сиңа тагын бер бүләк тапшырам. Менә һәрбер шул матур теләгең өчен бүләк бездә беләсеңме? Шулай. Болай булса теләп кенә торырга кирәк. Мардан бу табаны алып кайтып китәр өчен шундый пакет içinde аның бүләкләре, ручкалары, блокнотлары бөтен нәрсәләре. Сувенирный продукциясе бу синең өчен. Бик зур рәхмәт. Яме табаны шуңа тыгып алып кайтып китерсең. Син белән бүгенге саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт килгәнең өчен, сөйләгәнең өчен, җырларың өчен. Һәм инде зурдан зур уңышлар теләп калабыз сиңа. Бик зур рәхмәт. Тәмле көрәшкә кагыласы булмаймы режиссер буларак. Димәк, дуслар, бүгенге тапшырыбыз тәмам. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока.